Кадерле кич дуслар, эфирда Топ клип. Һәм аны алып баручылар мин Лилия Хайруллина Һәм мин Лилия Гыймаддинова. Лилия, уйлап турдым да, әйдә бүген резидентларыбыз белән мода турында сөйләшик. Әйдә, белик әле кем нинди стильдә киенергә ярата икән. Спорт киемеме, әллә классик стильне өстен күрәләрме? Хәзер барысын да белербез. Башлыйк! Дуслар, тавышлар җитмәү сәбәпле бер резидентыбыз белән саубуллашабыз. Әлеге клипны тапшыру кысаларында соңгы тапкыр карап узыйк. Şaş tuzgıta deyip bilmedik Kayağına barasak ni görsek de Kışı küldürüple yürümedik Balanlarına kapakan idim Karlar yağıp gitkeşim aldır edip Bir kurdum da sana aşıp kabul edim Min ağına nasip yaradır edip Balanlarına kapakan idim Karlar yağıp gitkeşim aldır edip Bir kurdum da sana aşıp kabul edim Min ağına nasip yaradır edip Премьера! Әйе, дуслар, топ клип тапшыруның чираттагы клибын каршы алыгыз. Һәм әлбәттә тавышлар юлларга онытмагыз. Күңел өчен генә булсын әйдә Алда мине юри сөям диген Жаннарымда давыл басылсын да Кояш нуры күмсен күңел күгә Алда мине әйдә, алда мине Алда мине киләсе ясә Алда мине килә, алданасы Син кабызган утта киясен Әйдә бетсен янсын дөрләп йөрә Мәхәббәтсез аңа нәрсә кирәк Сөюләрдә адашасым килә Бер янасым килә Тик шул телә Алда мине әйдә, алда мине Алда мине киләсе ясә Алда мине килә, алданасы Син кабызган утта көясең Син кабызган утта көясең Искәндәр Газизов мода артыннан кумый. Миңа спорт костюмы булса, башкасы кирәкми дә дижерчә. Кызларда ул киемнәрнең модалы булуны түгел, үзләренә килешле булуын ярата.
Шулай ук җырчы биек үкчәле кызларны яратуын да җиткерде. Ә инде без аның җырлавын яратабыз. Тыңлыйк. İzleme sözlerinin asılın, İzleme gözlerinin maturun. Bir mina dik көңіл жалысын, мұң болып yürekке yatırın. Bir mina dik көңіл жалысын, мұң болып yürekке yatırın. Гомерләр мәңгелек җәй түгел, берәмләп яфраклар коелыр. Кыраудан ишегән чакларда яфраклар яфракка сыйыныр. Кыраудан ишеген чакларда яфраклар яфракка сыйыныр. Яшәрми яфраклар саргайгач, дөньяны яшәртә язгына. Йөрәктә һәр вакыт яз булыр. Бир миңа аз гына, наз гына. Her vakit yaz bulur. Bir mina az gına, naz gına. Her vakit yaz bulur. Bir mina az gına, naz gına. Yürekte her vakit yaz bulur. Bir mina az gına, naz gına. Yürekte her vakit yaz bulur. Bir mina az gına, naz gına. Bir mina az gına, naz gına. Альбина Панаева мода артыннан кумый. Ләкин популяр кеше буларак матур киенеп йөрүне үзенең бурычы дип саный. Әгәр дә Альбинаның моңлы хатирә җырын ошатсагыз, 1320 номерына 225 кодын юллагыз.
Кавышма жырынада Яқты нұрлар Мыңнар болып қолады Мәхәббәтінің ізлері жанарына Жыр болып, мұң болып Ұфықларға ұшсын хислерім Жылы яңғыр болып яусын желіге Сағышта юғата Барыр юларымны яқтырыта Еректегі мұңлы қатире Ярсуларым көптен ұнытылған Рәхмәт дейіп олыға тама бара Хәдирәләр бірікіп алған шақта Мұңсуланымын бары тек елмаям Жыр болып, мұң болып Ұфықларға ұшсын хислерім Жылы яңғыр болып яусын жерге Сағышта юарта Барыр юларымны яқтырта Еректегі мұңлы қатире Сағышларда желлерің ятар алыда Яңа таңнар, яңа бәхет келер Тек қай шақта жүрекні үзгәли Қайта баздай шул маңлы қатире Жыр болып, мұң болып Ұфықларға ұшсын хислерім Жылы яңғыр болып яусын жерге Сағышта юада Барыр юларымны яқтырта Еректегі мұңлы қатире Еректегі шул маңлы қатире Мода тенденцияларын саклыйм. Ләкин минем кимчелекләремне күрсәтсә, модага карап тормыйм ди Эльмира Галимова. Әгәр дә кием бик модалы булып та Эльмирага килешми икән, җырчы аны бөтенләй урап уза икән. Һәм дөрес эшли. Мода дип әллә нәрсәләр киеп булмый бит инде. Балқыттың син бардың ян Милләтімнің данан исемен Ғазиз жерем минем башқалам Айырылып тұра башқалардан Айырыла башқа балалардан Ойлы да син, нұрлы
бақшаға көмілгенісің, ұжмақы сендің яның. Жер шарына дан яңғырай, сила милли қазаның. Сендегіне күнде шулай, асыланып ата таңларым, тирә-якка яңғырата, мың азанын қазаным. Мең елдан да артық тарихым, жиһаннарда яңғыр исемің, туып өскен ғазиз жерім, маңлы назалы бишігім. Көп милләтне саяндырған, данлы Қазан бәлләр бишігім. Ғарураларым яши халқым, туып өскен ғазиз жерім. Көп милләтне саяндырған, данлы Қазан бәлләр бишігім. Данлы Қазан бәлләр бишігім. Ясмин классик стильне үз итә. Кызлар һәр вакыт элегант, каралган булырга тиеш. Ә спорт киеме спортзалга барырга гына кирәк ул ди җырчы. Спорт залда еш кунак булган кеше буларак, мин дә аның белән килешәм. Бәхет, бәхет, ұзақ күттім сені. Әзіләдім бар жерден көклерден. Бик ұзақ вақытлар ізлеп таптым. Юғалтмамын сені мен бүттен. Ярат, ярат мені ұзақ, ұзақ. Ауырлықлар менде боламасын.
Гүлназ Батталова модага карап киенми. Ләкин киенүем гел модага туры килеп бара дип елмайды җырчы. Шулай ук Гөлназ спорт киемнәрен яратуын да әйтте. Бию түгәрәгенә йөри башлаганнан бирле, алар минем якын дусларым диде ул. Әгәр салкын сулар акса, сүндереп ушакны басарма. Бәлки эссе ялкыннардан, җылы пардай күккә очарма. Сынауларга тулы дөнья, үз максатыңа син тугры кал. Алда юл авыр булса да, башканы сайларга ашыкма. Игеләнгән чакта барып бара, яңа таңнар алда барыр эзләрне яктырта. Мирас булып калган ата-бабадай, балам барысы юлдан без атлыйбыз алга. Язгы саф җир булыр дава, җил белән мәхәббәт тарала. Су ялкын туфрак һәм һава, һәр вакыт янәшә булалар. Могҗизага тулы дөнья, өмөтемне үрә хыялга. Алда юл авыр булса да, башканы сайларга ашыкма. Игеләнгән чакта борылып кара, яңа таңнар алда барыр эзләрне яктырта. Мирас булып калган ата-бабадай, балам барысы юлдан без атлыйбыз алга таба. Игеләнгән чакта борылып кара, яңа таңнар алда барыр эзләрне яктырта. Мирас булып калган ата-бабадай, балам барысы юлдан без атлыйбыз алга. Могҗизага тулы дөнья, өмөтемне үрә хыялга. Алда юл авыр булса да, башканы сайларга ашыкма. Игеләнгән чакта барып бара, яңа таңнар алда барыр эзләрне яктырта. Мирас булып калган ата-бабадай, балам барысы юлдан без атлыйбыз алга. Илзида Госманова фикеренчә, үкчәле туфли кигән хатын-кыз нәфис, матур күренә. Ә үзе ул чарасына, вакыйгасына карап киенә. Һәм дөрес эшлиде. Театрга джинсы шалбар киеп бару матур күренеш түгел. Ә Илзида өчен тавышлар юллау матур күренеш. Шулай булгач, 1320 номерына тавышлар юллагыз.
deli yaş kızıl balam Şık jemeldi yüzünü de Mehabbetine sağış ettin Tır almadın sözünü de Düşlerime gire Alanı da kızıl balan Şunda mini gidersin edip Alıdan ameli haman Düşlerime gire Alanı da kızıl balan Şunda mini gidersin edip Alıdan ameli haman Alan Türkiye kızıl balam Yazların şeşek ota Şulak şeşkelerge qarab Küngelim sina qayıda Düşlerime gire Alanı da kızıl balan Şunda mini gidersin edip Alıdan ameli haman Düşlerime gire Alanı da kızıl balan Şunda mini gidersin edip Alıdan ameli haman Yaktı olan kızıl balam Hatireler uşağı Utan olup suğa salar Mehabbetinin kuşağı Düşlerime gire Alanı da kızıl balan Şunda mini kütersin edip Alıdan ameli haman Düşlerime gire Alanı da kızıl balan Şunda mini kütersin edip Alıdan ameli haman Şunda mini kütersin edip Alıdan ameli haman Alıdan ameli haman Марат Яруллин классик стиль яратса да, костюмнар белән җитди чараларга гына бара. Гадәти тормышта егет спорт киеменнән йөри. Кара күзләрен җыры өчен 1320 номерына 232 кодын юллагыз.
Sen gene benim yüreğimde, başkalarga uğrunu yuğanıda. Benim için bari benim için, sen tuğansın yaktı dünyaga. Seni yaratıp meni duya almayım, göz aldımda her çak izlerim. Senin güleş matur karaçların, unutulmaz kara gözlerin. Seni yaratıp meni duya almayım, göz aldımda her çak izlerim. Senin güleş matur karaçların, unutulmaz kara gözlerin. Benim mehabetim güçlü yalkın, Süyük hissi dolu yürekke. İsmini kabat kabat eytem, Ul bitmenim yar su yürekte. Seni yaratıp beni duya almayım, göz aldımda her çak izlerim. Senin güleş matur karaçların, unutulmaz kara gözlerin. Seni yaratıp beni duya almayım, göz aldımda her çak izlerim. Senin güleş matur karaçların, unutulmaz kara gözlerin. Менә Гөлнара Габидуллина мода артыннан калмаска тырыша. Ләкин бар вакытта да модный киемнәр килешеп бетмәскә мөмкин бит. Шуңа күрә калышырга да туры килә ди җырчы. Аның топ-клипта да калышырга теләге юк. Шулай булгач, дуслар, җырчы өчен 1320 номерына 223 конын юллагыз. Беренче эшлеккә дә килеп җиттек. Хит парадыбызның 3нче урын иясен каршы алыгыз. Табышу, кавышу, кешеләр сөюсез туралымы, тик язмыш вәгъдәле парларны айырам бер кемнән сорамый, тик язмыш вәгъдәле парларны ayıra bir kiminden sıramay. Aşraşu, tabıшу, kavuşu, Яшьлекнең иң матур мизгеле, тимәсен парларга әй язмыш, теләсен аларга изгелек, тимәсен парларга әй язмыш, теләсен аларга изгелек.
Бары тик йылдызлар яналар. Очрашу, табышу, кавышу. Сөюләр, янулар, көюләр. Дуслар, клиплар карап җырлап кына утырмыйбыз. Тавышлар юлларга да онытмагыз. 13-20 номерына җырчының кодын юлларга була. Һәм TMTV сайты аша тавыш бирегез. Чираттагы клипны карыйбыз. Икенче урынга лайык җырчыбыз. Котлыйбыз. Мин бәхетле синең янда, бәхет бит ул тик бергә, шатлык куанышлар белән яшик җаным гомергә, яшик җаным гомергә. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Синең якты карашыңда күңелемне күтәрә, бергә җиңел, бергә рәхәт сынауларны үтәргә, сынауларны үтәргә. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Миңа бит ул син кирәк, сиңа бит ул мин кирәк. Яшик гөрләп бер-береңә һәр вакыт булып терәк, һәр вакыт булып терәк. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Күзләребез күзләрдә, кулларыбыз кулларда, мәхәббәт якты йолдыз ул тормыш дигән юлларда. Динара Рәхимова бөтенләй модага игътибар итми. Бер көнне бар, икенче көнне юк инде ул. Үзем теләгәнчә киенәм ди ул. Әмма классик стиль аңа якынрак. Күлмәкләр миндә сатырлык булды инде, диде җырчы. Абсолют лидер сезнең экраннарда. Алкышлар белән каршы алабыз.
Табада датмас Күңелләр нәйәмле Матурлык һәм ярату Яратып яшикне Яшик безне яратып Елмайык без һәр көне Елмайык без һәр көне Елмаюлы якты йөзләр булсын иде Һәр көндә Яшь бер генә Чиста безгә бирде Күңелле яшәтмә Тормышын яратып Югалтыйк өметне Булык безгә бәхетле Безнең кулда бәхет Яшик без рәхәтләнә Юлларыбыз уңар Яшьлектән матур узар Сөенеп яшикне Яшик без сөенешә Елмайык без һәр көне Елмайык без һәр көне Елмаюлы якты йөзләр булсын иде Һәр көндә Яшь гомер бер генә Чиста безгә бирде Күңелле яшәтмә Тормышын яратып Яшь гомер бер генә Чиста безгә бирде Күңелле яшәтмә Тормышын яратып Мода турында сөйләштек, клиплар карадык, җырладык, саубуллашсак та була. Киләсе очрашуларга кадәр дип, мин Лилия Гыймаддинова. Һәм мин, Лилия Хайруллина, сезнең белән саубуллашабыз. Пока-пока! Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Мейкап Ателье.